Иң әуәл керек нәмә иман етеген, Әхирәт эшләренә инан етеген. Ходай кисер дигән менән эш бөтмәйдер. Иман шартын өйрәнмәһә Иван тигән. Ходай кисер тигән менән эш бөтмәйдер. Иман шартын өйрәнмәһә Иван тигән. Икенсе кыйммәт нәмә күңел тигән. Күңеле бозык адәмдән төңел тигән. Бозык кайыр өстенән асты арты. Булмаһа күңелең таза күмел тигән. Өсөнсө кыйммәт нәмә акыл тигән. Акылһызга тәүфик ягы такыр тигән. Аз эшкә асылланып динен боҙор. Иманын көфөрлеккә атыр тигән. Кыйммәт нәмә шөкер дигән. Нигъмәткә шөкерһеҙлек көфөр дигән. Яткан ердән Ходай кисер дигән хурлык. Сәбәп эҙләп төҙ юл менән югер тигән. Яткан ердән Ходай кисер тигән хурлык. Сәбәп табып төҙ юл менән югер тигән.